Хәерле кич. Бөтен дөнья сәламәтлекне саклау оешмасы мәгълүматлары буенча элек дөньяда гомер озынлыгын кыскартучы факторлар арасында алкоголь, тәмәке һәм наркотиклар булса, бүген һаваның чиста булмавы алга чыга. Урман безнең планетаның үпкәсе дип юкка әйтмиләр, һаваны чиста тотар өчен урманнарыбыз җитәрлекме? Экология ил күләм проекты бу юнәлештә нинди эшләр алып бара? Бүген бар игътибарыбызны урманнарга юнәттербез һәм сөйләшербез экспертларыбыз, урманчыларыбыз белән. Исәнмесез, кадерле кунаклар? Хәерле кич. Һава чисталыгы ни дәрәҗәдә безнең урманнарыбызга бәйле икән? Әйдәгез әле биология дәресләрен искә төшереп, сезгә сорау бирик. Хәйле кич, урманнарыбызның һава чисталыгына турыдан-туры бәйле. Чөнки әйткәнчә планетабызның үпкәсе, шуңа күрә урманнарның майданнары зураю, күбәю, шәһәрләр тирәләрендә, шәһәр эчендә агачлар, куаклар булуына без сөенергә тиеш. Демәк, турыдан-туры бәйле дип әйтергә була бу. Бәйле, турыдан-туры бәйле. Аның мәйданы безнең Татарстанда соннар белән, бәлки процентлар белән билгелеме? Татарстанның күпме җирен урман били? Бүгенге көндә Татарстанның территориясенең 17,5%-ын урманнар алып тора. Менә бу сан бездә республикабызда һаваның чисталыгын киләр өчен җитәрлекме, юкмы? Галимнәр фикеренчә, бу сан 25%-ка тигез булырга тиеш. Шуңа күрә без шул санга омтылабыз бүгенге көндә. Арта ел саен, әйме? Арта, әмма ләкин бу санга якынлашыр өчен күп еллар кирәк, чөнки урман утырту процессы, урманны үстерү процессы ул бик озак процесс. Һаваны чистартыр өчен беренче чиратта зур рольне яшь агачлар уйный. Чөнки вакытында агачны кисмәсәң, ул киресенчә тискәре фактор булып тора. Ул һавага кислород чыгармый, киресенчә углекислый газ без менә сулыйбыз бит, кешеләр шикелле кислородны сулап, углекислый газ чыгара башлый. Шуңа күрә вакытында урманны кисү ул шулай ук мөһим эш булып тора. Менә бу урман тагын безнең менә табигатьтә дип әйтик, нинди процессларны көйли ала, нинди йогынтысы бар урманның. Агач җитештергән без бик яхшы әйтә алабыз, ләкин тагын нинди процесслары, җир асты суларымы, җәнлекләр дөньясымы, тагын нинди дөньяга тәэсире бар урманның? Дөрес, җир асты суларын урманнар көйли, агачлар шулай чиста һава чыгана кебек, чиста су чыганагы булып та тора урман. Шулай ук азык-төлек чыганагы ул безнең өчен җәнлекләргә яшәү җире булып тора. Урманнар булмаса, менә күз алдына китерик, мисалга Сахара чүлендә анда бит бер җәнлек тә, бер үсемлек тә үсми. Шуның шикелле суда юк, яңгырлар булмыйча интегәләр шул Гоби чүлләрендә. Әгәр без урманнарыбызны сакламыйбыз икән, бездә шундый халәткә килергә мөмкин. Хәтта бит башка регионнардан да кайбер хайваннар безнең урманнарга килә башладылар, кача башладылар теге башка регионнардан безгә хәтрәк дип. Кешеләр дә урманнан да, хәтта җәнлекләр дә безгә килә. Шүрәлеләр популяциясе дә арта янда кырлайды. Ахмын, менә без урман дибез, урманчылар, менә кадрлар буларак, алар бездә җитәрлекме? Яшьләр бу профессияны сайлыймы? Эльвира? Бүгенге көндә урман хуҗалыгында 2475 кеше эшли. Шуларның 27% бу Татарстан буенча. Татарстан буенча актив яшьтә, 40 яшькә җитәрәк возрастта. Кадр җитешмәү проблемасы бар. Әйтмәс идем, урман хуҗалыгында гына дип. Бу проблема хәзер барлык өлкәдә. Менә шулай ук. Ничек көрәшергә менә тырышасыз бу проблема? Бу проблема безнең яшьләр ничек тартырга җыенасыз? Урманчыны кичкенә яшьтән тәрбияләргә кирәк. Мәктәптән, шуңа күрә безнең 160 урман хуҗалыгында Татарстанда 161 мәктәп урманчылык эшләп килә. Аларны кичкенәдән балаларны тәрбиялибез. Безнең урманга караган, урманчылыкка караган оешмаларда актив мероприятиялар оештырыла. Ул менә кайда укыйлар, программа нидән гыйбарәт алар? Ничә ел кайда укыла? Министрлыкка караган Лубян урман хуҗалыгы техникумы бар. Анда хәзерге көндә күп яшьләр белем ала. Әйтер идем, бу техникум безнең Татарстанга түгел, якын тирә регионнардан да килеп укучылар күп.
Шул исәптән Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы экология факультеты безгә күп яшьләр хәзерге көндә специалистлар әзерлиләр дә. Бәлки бераз җәлеп итеп алырбыз. Менә күп без бит миллионлаган аудиториягә хәзер трансляцияләбез, әйме? Нинди уңайлыклары бар урманчы булуның, нинди файдалары бар? Әлбәттә, табигать белән якын. Менә мөмкин булса, мәстәп китәр менә Эльвираның сүзләренә кушылып, әйме, шушы безнең урманчылар яшь кадрларга карата республикабызның рәисе ярдәме белән, хакимиятебез белән яшь специалистлар дип әйтик, аларга хакимиятебездән теге баштан эшкә кирип китәр өчен акчалата да ярдәм бар. Шуңа күрә бүгенге көндә ул бик мөһим дип әйтик. И шушы балалар мәктәптән соң 9 класстан киткән балалар, алар шушы безнең урманчылыклар патронажы астында дип әйтик, укыйлар. Шуңа күрә шушы киләтне аграрный университет дип әйтәбез инде бетергәннән соң шушы урманчылыкка эшләргә кайталар. Гомумән менә җәмгыятьтә урманга караш үзгәрдеме? Менә элек ничектер кадерли белми идек кебек, ә хәзер ничегрәк икән? Шул ук янгыннар күп чыгамы, юкмы? Аңы ничек үзгәрде урманга карата? Менә без урманнан янгыннан саклау үзәге җитәкчесе буларак әйтәсем килә, без ел буе эш алып барабыз инде, башта мәктәпләрдә, аннары балалар бакчасы, институтларда, балаларның ял итү лагерьларында. Кышкы сезонда аларны агитациялыйбыз, урман янгыннарының, вообще янгыннарның нинди куркыныч икәнен, нинди барлыкка килү мөмкинлекләреннән. Аннары язга февраль, январь айларында, мартларда безнең район җирләрендә, авыл җирләрендә халык җыеннары була бит инде. Шул җыеннарда безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре катнашып, bütün законнарның үзгәрешләрен, ул законнарны бузгач нинди административ хокукка тартылганнарын аңлаталар. И халык менә бу җыеннарда дагы актив катнашып, сорауларын биреп, җәйге сезонда безнең һәрбер 112 номер эшләп килә инде. Шунда шалтыратулар килә. Монда яңгын чыккан ие, менә монда агач кисеп яталар, законны микән ул, менә монда шүп ята дигән хәбәрләр килеп тора. Халыкның дагы карашы үзгәрде, битараф түгел, игътибары зурайды дип әйтер идем. Динамика дисез. Менә бу янгыннар динамикасы ничек? Кими барамы? Кеше факторы аркасында барлык. Урман пожарларының төп сәбәбе 90% бу антропоген фактор, то есть кеше фактор дип әйтәбез инде. Калганы гына табигый факторларга, яшеннәргә нитә инде сәбәбеннән чыга дип әйтик. Корылыкка. Корылыкка бәйле. И действительно biz bit инде мирлаштырган полослар эшли башлыйбыз яз көне. Кеше урманга барып ял итә торган җирләрне җыештырабыз, рәткә китереп, шүп савыклар ясыйбыз. Именно анда дагы шул шүп савыкларына салынган теге үз артыннан кешеләр җыештырып китә дип әйтергә инде. Искә төшерик әле менә янгын бу кешенең ваемсызлык аркасында чыга торган теге куркыныч очрагы дип әйтик инде, әйме? Нинди штраф санкциялары каралган? Ушак яксаң, якалганы. Бу янгыннар югары булган вакытта каралган теге бу противопожарный мероприятияларны бузган өчен халыкка, гражданнарга дип әйтик инде 30 меңгә хәтлек. Теге бу ИП-ларга булып чыга инде должностной лицоларга 50 меңгә хәтлек, юрлицоларга 200-дән 400 меңгә хәтлек штрафлар каралган инде. Әле урман янгыны булып, берәр фаҗигаga китереп чыгарса, зур крупный күләмдә аңа 261 статья буенча теге уголов административ уголов эштәгән эшкә тартырга мөмкиннәр инде. Экология өлкәләм проекты турында да искә төшерик. Ул үз эченә 10 федераль проект ала, аларның 4-сендә Татарстан да катнаша. Шуларның берсе әлбәттә ул урманнарга кагыла. Татарстанда нинди эшләр алып барыла? Алсы бу сезгә булыр сорау һәм сездән киткәнчә менә янгынны булдырмау өчен әлеге өлкәләм проектының ниндер йогынтысы, ярдәме бармы? Бар, өлкәләм проектлары безнең кагыла. Менә соңгы елларда гына былтыр гына әле безнең шул күләм проектларында бер техника 60-ка якын урман хуҗалыгына именно противопожарный оборудованиелар алынды. Хезмәт итә торган хөкүмәтебезнең урман хуҗалыгын алга җибәрү проекты нигезендә 29 Нива машинасы алынды һәм 32 трактор МТЗ-82 һәм аларга урман эшкәртергә агрегатлар 30 берәмлектә алынды инде. Соңгы елларда
шул дәүләт программасы негізінде урманны янгыннардан саклар өчен урман янгыннары машиналары алынды. Янгын сөндіру машиналары алу эше бара. Тагын нинди эшләр алып барыла нәкъ менә экология илкүләм проекты кысаларында? Экология илкүләм проекты кысаларында иң беренче чиратта без урманнарны утырту һәм торгызу буенча эшләр алып барабыз. Соңгы 5 ел эчендә 19 елдан башланды бу безнең проект. 19 елдан алып 20 елга хәтле без 18 000 гектардан артык урманнарны утырттык һәм торгыздык. Бу шактый зур сан дип саныйм һәм илкүләм проектның мөһим күрсәткече, иң мөһим күрсәткече ул урманнарның киселешенең утыртуга карата нисбәте. Бу күрсәткеч безнең 24 елны 100%-ка тигез булырга тиеш. Әмма без инде 20 елдан башлап ел сайын 100%-тан артык санга киләбез. Урманнар утырту мәйданы, кисү мәйданына караганда күбрәк. Әле безнең илкүләм проекты буенча әйтер сүзләр, саннар бар. Алар турында без рекламадан соң сөйләшербез. Урманчылыкка кагылышым булмаса да, әлдә хәтерлим, 5нче сыйныфта укыган вакытта безне класс белән алып чыктылар урманга, посадкаларга дип хәтерлим инде, урман посадкасына, һәм без утыртып чыккан идек агачлар, үсентеләрен дип әйтик инде, һәм менә авылга кайтканда мин инде бу үсентеләрнең шактый буйга җиткән күреп шатланам, сөенәм. Урманчылыкның зур бер эше, менә сез әйткәнчә, яшь агачларны утырту, аларны карап туру һәм питомниклар мәсьәләсе дә бар бит безнең. Шул хакта бераз сөйләп узсагыз иде, Осман. Безнең шулай ук илкүләм экология проекты кысаларында Татарстанда 51 питомникта, урман питомникларында үсентеләр үстерелә. Ел сайын 30 миллионнан артык үсенте үстерәбез һәм шуның 12 миллионы Саба урманчылыгында селекционный центр дип атыйбыз инде, ябык тамырлы контейнерларда 12 миллион үсенте үстерәбез. Бу үсентеләр безнең үзебезгә урман утыртырга җитәрлек, башка регионнардан башка эшмәкәрләрне сатып алмыйбыз. Һәм шулай ук бу үсентеләрне үстерү өчен һичшиксез башта орлыклар җыярга кирәк. Шулай ук ел сайын 11 нинди агачларның үсентеләре ул? Безнең үсентеләрне без урманда үсүче төп тукымнарны үстерергә тырышабыз. Ул шыршы, нарат, карагай, имән, кайын һәм башка куаклар. Декоратив үсентеләрне үстерәбез, чөнки барыбер урман хуҗалыкларына предпринимательская деятельность дип әйтәбез инде, акча эшләр өчен алар шулай ук декоратив үсемлекләрне үстерәләр. Орлыкларга килгәндә ел сайын 11 тоннадан артык орлык җитештерәбез. Бу орлыклар үзебезгә шулай ук питомникларда үсентеләр үстерү өчен җитә. Яшел үзәндә хәлләр ничек микән? Сездә дә бит питомниклар бар дип беләбез. Сез нинди үсентеләргә күбрәк игътибар итәсез? Яшел үзән урманчылыгында шулай ук 12 гектар мәйданында питомнигыбыз бар. Асу әйтмешли, иң мөһим булган урман хуҗалыгы өчен үсемтеләр үстерәбез. Ылыс үсемтеләр дип әйтик, нарат, шыршы, чөнки яшел үзән белгәнемчә күбрәк наратлы урманнар дип әйтик. Шул вакытта яфрак урманнары да бар, кайын, юкәсе дә бар. Шул вакытта шәһәр кырые булганга күрә декоратив үсемтеләр дә үстерәбез, чөнки урман хуҗалыгы ул бик русча әйтмешли затратлы дип әйтик инде. Шуңа күрә шушы урманчыларыбыз әзрәк шушы эшләгән эшләрне каплар өчен декоратив әйберләрдә үстерәләр. Ләкин декоратив ул инде өстәмә дип әйтегәйме, аның төп кулланышы шулда булса шимал буларактыр. Нинди предприятиеләр белән эшлибез без, экспортларга узатырга җай каламы, үзебезнең ихтыяҗны канәгатьләндерә алабызмы? Менә бу агач материалларын. Бездә үскән агач материаллары күп тарафларда кулланыла. Шул ук барыбызда белгәнчә инде такта, утын, шулай ук каралты кура кирәк яракларына. Утын мәсьәләсе буенча да бик күп мөрәҗәгать итәләр. Шулай ук безнең министрлык һәм районнарда урнашкан урманчылыклар СВОда
хезмәт итүчеләр безнең якыннарына утын алып кайту белән дә бик актив эш алып баралар. Алабуга шәһәрендә урнашкан Kastamonu Integrated Wood дигән төрек организациясе инде ул. Шунда алып баралар шималны. Алар уже эшлиләр МДФ, ламинат дигән материал эшләп чыгаралар. Картон җитештерүдә кулланмыйлар безнең агачлар? Кагаз. Картон фабрикасы бар бит, Яшел Үзәннән ерак түгел. Яшел Үзән янында Волжск шәһәре, Мари Республикасы. Ансында башка республика бит. Аларга тимер юл буенча да бик күп килә. Шул ук вакытта безнең бар кайбер оешмалар, урман шалбызда республикада кем шунда илтә үзенең эшкәртергә агачны узатып җибәрә дип әйтик. Менә без монда әйттек инде 100%-тан да күбрәк агач утыртырга тырышабыз име. Нинди проблемалар белән очрашасың бүген урманчылар? Менә бүген сезгә үзегезнең моңзарларыгызны әйтергә мәйдан бар. Шагында посадка ясаганнан соң, теге менә бу спортив инвентарь дип әйтәбез инде, мотоцикллар белән йөрү, менә квадроцикллар белән, шуңа күрә менә ул форсаттан файдаланып, әйтәсе килә, үтеп китәсе килә, әйтеп китәсе килә. Урманга йөрергә чыкканда инде, шушы менә безнең посадка утырткан урыннарны билеп, нитеп, шуларны өстенә урап узырга кирәк. Күпме хезмәт куелган бит. Кашанда, чөнки менә яшь үсмерләр дә бар инде, аларга кызык, теге менә шушы ниләр буенча сикергә, нитергән, шул вакытта кичкенә үсемтеләрне таптап, нитеп, харап итү бар менә шундыйрак әйбер. Шуңа күрә әзрәк кисәтү ягынан. Менә безгә килгәннәр иде алар. Менә ул квадроциклда йөрүчеләр, аларның махсус хатта клубы бар. Шунысы сөендерә. Тенденция мөмкин шундый бар икән, шәхси менә бу үзләре йөрүчеләргә караганда клубларга оешып, шуннан да тәртип белән аңлап, кагыйдәләрне үтәп йөрүчеләр хәзер арта икән. Шуңа күрә җиткерербез аларга. Клубларга оешканнар, алар тәртипле, белеп, аңлап, пожар опасный вакыт килеп җиткәч тә, алар дөресен әйткәндә безгә ярдәм булып та торалар. Яшел Үзәнне алганда, алар безнең урман аша Мари урманнарына китәләр, шуңа күрә теге каршыга эләксә, без сорыйбыз, ничегрәк менә килгәндә, күршеләрнең хәлләре ничегәндә дип. Күршеләрдә ничегрәк, тынычмы, неме, йөрүчеләр бармы, юкмы, бу теге әңгәмә апарып, шул әйтеп, теге бер-беребездән хәл-әхвал белешеп нитеп. Монысы да дөрес, чөнки алар да сезнең күз колак булырга тиеш. Күз колак, теге ни әйтмеши, һәрбер җирдә үзенең неен осведомитель дип әйтик, партизанын булырга тиеш. Лесникларның элек-электән урманчыларның шулай булган ул. Менә кыш көне урманчылар нинди эшләр белән мәшгуль икән безнең? Янгыннар да чыкмый бит инде кыш көне. Шул янгыннар чыкмасын өчен без халык белән эшне алып барабыз бит инде. Аңлату эшләре, безнең сводный план тушения пожаров дип әйтик, үзебезнең пожар опасный вакытка әзерлек, анда бөтен урман хуҗалыгыларыннан республика буенча җыелма план эшләнә. Башта участокларда, аннары бөтен республика буенча biz аны федераль дәүләт учреждениесе да авиалесохранада, ана департамент лесного хозяйства Түбән Новгородта, урман хуҗалыгы департамента, Мәскәүдә Рослесхозда, Рослав апайтабыз да, безнең республикабызның рәисе аны имзалый. Шуның буенча без җәйге дәвердә янгыннар куркыныч янган вакытта эшне алып барабыз инде. Менә быел бит инде кар бик күп ява әле, туктамый да, туктарга да уйламый. Менә бу урманнарга нинди йогынты ясыячак? Бу яхшымы, начармы, ничегрәк? Урман янгыннарына карата бу кар соңрак ирсә, соңрак иреп, жылы булып, яңгыр явып, яшел үлән чыкса, бик әйбәт инде. Безнең бит иң беренче куркыныч вакыт язгы чор. Теге йөгерик, беглый пожар дип әйтик инде, коры үлән яна. Икенче чор була көз көне инде. Җәй яңгырсыз килсә, көз коры килсә, тоже икенче куркыныч чор. Яшеллек булганда, җәй дәверендә теге бер дә түзмәслек түгел инде. Аннан дым чыганага да бит инде. Дым чыганага, аннар безнең ашлыкларыбызга да файдасы әйбәт булыр дип. Сез машинагызга утырып батып калган тагын бер кат сугып табасыз. Айдар әйтмешчә, шушы дымлык, дым булганнан соң, яңгыр ниткәннән соң иң мөһиме не инде? Кояш чыгып, җирнең җылынуы кирәк. Яшел ширәм чыкканнан соң, уже безгә асатрак дип әйтик, әзрәк не. Сезнең соравыгызга җавап бирү ягыннан
Урманчылар кышкыны ниши дигәннән соң алсу менә әйтеп киткәне, шушы үсемтәләрне үстерү өчен безнең күркәләр җыеп, ул көздән җыела инде, кыш кар бик күп булганча хәтле көздән җыелган күркәләрне шишка сушилка дип әйтәбез инде, шунда эшкәртеп, нитеп, стратификация ясап, анализларын үткәреп, язгы чәчү эшләренә әзерлек бара. Урманчылар кыштан әзерлиләр шушы ял итү урыннары, беседкалар дип әйтик, эскәмияләр, ниләр. Урманчылыкның эше кышкыны җитәрлек. Менә шәхсән сорау, әйме? Урманчылык профессиясенә ничек киләләр икән менә аеруча güzel zatlarımız. Elvira Hanım sizge mümkün olsa sorau. Siz nişik şöyladınız Kimge туры килә бу профессия? Менә сез бит инде яшь кадрларга аз гына кытлык бар дейсез. Менә кемгә туры килә, кем килсен иде? Урман хуҗалыгында бөтен кешеләр эшли алмас дип уйлыйм. Потому что чөнки урманны яратып, йөрәге белән аны үткәрә алган кеше генә эшли ала урманда, чын күңелдән. Ниндидер бер подход кирәк үзенә күрә. Урман эчендә йөрү, шуннан да шәһәрдә түгел, күп вакытны урманда үткәргә кирәк. Әйбәт бит инде, саф Җаның һава. белән урманны яраткан кеше генә урманда эшли ала. Siz nişik kildiniz үзегез? Siz урманны яратып килдегезме? Яисә сезнең спецификага ул кагылмыйдымы? Мин урманны кичкенәдән яраткан кеше, минем үземнең дә әтиәннәрем урманчы. Шуңа күрә миңа үземнән чыгып әйтәм инде. Кичкенәдән урманны яраттым. И шуңа күрә килгәнмендер дә инде, җан тарткандыр урманга. Шуннан да менә балаларны кичкенәдән урманга якын итеп тәрбияләсәң, урман хуҗалыгында эшләүче специалистлар күбрәк булыр иде дип уйлыйм. Сез ничек сайладыгыз? Безнең 1 минут вакытыбыз калып бара. Шундый матур нуктада тамамлыйк әле. Яшьлек вакытыннан шул урманда үстек, шундагы җиләк җимешне ашап. Сез дә әтиәнегезнең юлын сайладыгызмы? Юк, минем әтиәннәрем урманчылар түгел. Үзем теләп бардым. Һәм әле бер көндәген үкенгәнем юк, шушында килеп эләккәнеме. Subhanallah. Ничә ел эшлисең, ничә ел хезмәт куясыз? 2012 елдан бирле эшлим. Ничә ел була инде? 18 ел. 12 ел. Математика. Безнең урман хуҗалыгы бик күп таралган име. Менә Эльвира вакасын әйтте безнең 2000-гә якын күпме хезмәткәр бар дип. Менә шул вакытта без любой районда, любой авылда карсак, аны күрше авылдан безгә булышырга берәр листик килә. Менә шуның белән мин үземнең урманда эшләмәс сөйнәм кулланам дип әйтергә инде. Теге любой вакыт, любой точка земли дип әйтсәм дә инде листикне табырга була инде. Аларның саны кимесә дәгән, но бары районнарда шул руководительләрне чыгып листик аны табырга була безнең коллегаларны дип әйтик инде. Әйдәгез, бөтенегез әйтеп Булышны сызарга була. Бөтенегез дә әйтеп бетерегез инде. Шуңа күрә әйтем бар бит, бер урманга кергәч чыгасы килми, шуңа күрә бездә әйтем дә бар, теге 2-3 ел эшләгән кеше ул урман хуҗалыгыннан китми инде. Адаша дип әйтик. Урманга керсә адаша. Юк, ул бөтен йөрәге белән, Точно урман хуҗалыгында эшләп дип әйтәр инде. бөтен йөрәге белән, тәне белән шул урманны ярата башлый, и шуның белән яши, и урман безнең тормышыбызның сулышы дип әйтик. Менә шул. Алсу. Мин дә хезмәттәшләрем белән килешәм. Урманда эшләр өчен урманны яратырга кирәк. Минем бабайның әтисе дә, бабай да, әнием урман хуҗалыгында эшләгән, шуңа күрә шуның өчендер дип уйлыйм. Ничектер кичкенәдән шул урман турында сөйләшеп, урманга чыгып йөргәч, шул юлны сайладым. Балаларыгызның урман өлкәсендә эшләвен теләр идегезме? Бүгенге көндә минем менә бер генә бала әле, улым, ул бик ярата табигатьне, бөҗәкләрне, агачларны. Мин каршы түгел. Һәр кеше үзе сайларга тиештер юлын. Хәзерге көндә ул уңай карый. Бик яхшы. Сокланырлык, чыннан да сез безнең студиябызга үзенең профессиясын яраткан, урманны кадерли белгән кешеләр җыелган. Сезгә рәхмәт әйтәсе генә кала. Рәхмәт. Һәм студиябызга килгәнегез өчен дә аерым рәхмәт. Тапшыруыбызны урман кырыеннан үткән юл өстендә була торган язу белән, язу тексты белән тамамлыйсы килә. Урманнарыбызны саклыйк. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Булдырып чыктыкмы? Урманнарыбызны саклыйк дип язып куялар.